Хәерле көн, Татарстан. Һәр бер тамашачыга күтәренке кәеф, уңышлы эш кенә теләп, мин Айзилә Батырханова һәм тапшыруыбызның иҗат төркеме хәерле сәгатьтә тапшыруыбызны башлыйбыз. Бүген 24 декабрь, пәнҗешәмбе көн. Бу көн тарихта ниләр белән истәлекле? Бергәләп барлык. 24 декабрь Россиядә хәрби дан көне билгеләп үтелә. Ул 1790 елда Александр Суворов җитәкчелегендәге рус гаскәрләренең Осман империясы Измаил ныгытмасын алу көне буларак истәлекле. Бүген эстрада артисты Нәфис сүз остасы, Тайсырның от казанган артисты Фәйзи Сәйяр улы Юсуповның тууына 110 ел. 1937 елда Татар дәүләт филармониясы оештырылгач, Фәйзи Юсупов филармония коллективына килеп кушыла. Республика авыллары, шәһәрләре сәхнәләрендә танылган сәнгать осталары катнашында концертлар алып бара ул. Ягымлы, көчле тавышка, тапкыр сүзгә, тамашачы белән аралашу, импровизация осталыгына ия булып, Нәфис сүзнең тәмен белеп, сүз сәнгатен тамашачы күңеленә ирештереп, тамашачы мәхәббәтен яулый Фәйзи Юсупов. Ассаламу алейкум, кардәшләр. Ассаламу алейкум, милләттәшләр. Ассаламу алейкум, яшь җилкенчәкләр. Ва алейкум ассалам, карт силкенчәкләр. Сүз кыдрәте аша халкыбызга милли әдәбиятны җиткерүдә гомере буе хезмәт куйган Фәйзи Юсуповның куәтле тавышы бүген дә олы буын күңелендә саклана. Ул профессиональ рәвештә нәфис сүз белән шөгыльләнүчеләрнең берсе була. Фәйзи Юсупов, Әзәл Яһудин кебек шәхесләр һәр бер сүзгә җанлы сулыш өреп, һәр бер сүзнең тәмен туеп, тамашачы күңеленә җиткерә алган, сүз сәнгатенә чын мәгънәсендә табынган осталар буына. Әле үзләреннән соң лаеклы алмаш тәрбияләгән чын остазлар да. Айрат Арсланов, Рәшид Сабиров, Фәйзи Юсуповның сәхнәдәшләре һәм шәкертләре. Битемдә никадәр җирчык бар, гомеремдә шул кадәр концерт бирдем. Миңа кадәр санадым, аннан арыдым. 75 ел гомерем сәхнәдә кеше көлдереп үтте, әмма үземнең кеше көлкесенә калганым булмады. Көлә белгән кеше генә озак яши. Озак яшәүнең тагын бер сире кешеләрне ярата белүдә ди ул. Фәйзи Юсупов сәхнәдә армый-талмый 75 ел буе хезмәт итеп, ана телебез, матур әдәбиятыбыз сагында көч куя. Яуширмә авылында хәвәскәр артистлыктан башланган сәхнә юлы халкыбыз йөрәгендә лаеклы урынын алды. Бу кадәр озак яшәүегезнең сире нәрсәдә? Сире зурдан түгел, туганнар. Мин беренчедән гомерем буе арак эчмәдем. İkinçiden min tәмәке tartmadım. Üçüncüden xатын kız артынан çapmadım. Dördüncüden min Bismillah aytmışa ağzıma rızık kapmadım. İman aytmışa yuklarga yatmadım. Şunun için uzak yaşadım. Sizni de şuşundu bulup uzak yaşauğuzni tilep kala Fəyzi abıyığız. Сәхнәдән көрәш мәйданына күчәбез. Алар турындагы язмаларның һәр кайсы диярлек Татарстанны бөтен дөньяга таныттылар кебек сүзләр белән башлана. Бер туган Мадияровлар республика гына түгел, бөтен ил горурлыгы. Самбо буенча халыкара класслы спорт осталары, Татарстанда күп санлы яшь көрәшчеләр тәрбияләгән гаилә Нәкыйб Мадияров истәлегенә елда турнир оештыра. Тулырак алдагы видеоязмада. Үтеп баручы елның спорт өлкәсендәге тагын бер матур бәйрәме булып, һичшиксез самбо ярышы санала. 30-нчы тапкыр үткәрелгән Нәкыйб Мадияров исемен йөртүче әлеге турнир йөзләгән яшүсмерләрне, балаларны берләштерде. Это 30-й юбилейный турнир Халыкара класслы спорт мастеры Нәкыйб Мадияров исемен йөртүче әлеге турнир инде 30-нчы тапкыр үткәрелә. Быел юбилей елында Россиянең 20 регионыннан бик күп командалар бу ярышта катнашырга теләк белдерделәр. Татарстан барлык муниципаль районнарны исәпкә алып, үзе генә дә 20 команда тәкъдим итте. 6 келәмдә 500-дән артык көрәшчеләр көч сынаша.
Самбо сөзе үз-үзеңне құралсыз саклау, рус телендәге самооборона, без оружия сүз тезмәсе аббревиатурасыннан төзелгән спорт көрәшенең бер төре. Самбоның спорт төре буларак барлыкка килү датасы дип 1938 елның 16 ноябре исәпләнелә. Бу көнне ирекле стильдәге көрәшне үстерү турында әмер дөнья күрә. Башта ирекле стильдәге көрәш дип аталган спорт төре 1947 елда самбога үзгәртелә. Мы проводим уже 30-й год. Это должен было пройти. Әлеге турнир бары тик ир-егетләр арасында гына үткәрелергә һәм җиңүчеләргә Россиянең спорт мастеры дигән мактаулы исем бирелергә тиеш иде. Яшәеш күпмедер дәрәҗәдә безнең теләкләргә үзгәреш кертте. Озак уйлаганнан соң әлеге турнирны Татарстан яшүсмер балалар командалары арасында үткәрергә уйладык. Монда да көтелмәгән хәл килеп чыкты. Россиянең бик күп яшьләр командаларыннан ярышта катнашырга теләк белдереп гаризалар килде. Күрәсең, һәрберсе турнирны сагынган. Безнең өчен бу бик зур шатлык һәм күрсәткеч. Дөрестән дә Сабантуй алдыннан чабыш атлары да иртәгә булачак ярышларны сизеп борчыла башлыйлар. Әлеге мәйдан тоткан яшүсмерләр дә келәмне сагынганнар. Һәрберсе үзенең регионын данларга тели. Үз шәһәрләре, районнарының исеме язылган тугралы спорт киеменнән. Ярышка тренерлары җитәкчелегендә зур әзерлек белән килгәннәр. Әлбәттә, катнашучыларның һәрберсе дә җиңүче була алмый. Ярышта җиңү түгел, анда катнашу мөһим. Мондый ярышлар балаларда горурлык, дан шөһрәткә омтылыш, физик культурага мәхәббәт тәрбияли. Алар спорт осталары булып үсәләр. Шуңа да самбо көрәшенең әһәмияте искиткеч зур. Гомумән, спорт белән шөгыльләнер өчен Татарстаныбызда мөмкинчелекләр дә бар. Үрнәк булырдай спортчыларыбыз да җитәрлек. 6-1 туган Мадьяровлар гаиләсе моның ачык мисалы булып тора. Татарстанның 100 еллыгы һәм самбо көрәшенең 30 еллык юбилее уңаеннан басылып чыккан китап та яшь буынны тәрбияләүдә тагын бер өстәмә чыганак булып торыр дигән өметтә калабыз дип сүзен башлады әлеге китапның авторы, бик озак еллар буена Мадьяровлар гаиләсенең тормыш юлын күзәтеп барган журналист Илдус Илдарханов. Мандайлар юк. Бар анда 4 брат, бар анда 3 бер туган, бар 2 бер туган зур-зур көрәшчеләр шулай агыйланылар. Ләкин менә 6-сы да көрәшче, 6-сы да сестерның спорт сталары. 6-сы да күпмедер санап бетердә алмаслык медальләр, орденнар җыйган кешеләр, ярышларда дипломнар. Анда юк. Бу уникаль гаилә. Бу Татарстанда гомумән соңгы елларда спортка йөз белән бурылыш бик истә калырлык. Элеккә бар юллышлар. Элек бар инде шул елга 1-2 мәртәбә сестер чемпионы булган кешеләр бар иде. Хәзер нинди генә ярышны алма үзебездә үтәмендә Казанда. Казан Россиянең спорт башкаласы дип саналарга хаклы. Аның йөзе дә үзгәрде, аның истәлеге дә үзгәрде. Аңа бөтен дөньядан туристлар киләләр хәзер. Спорт чаралары ел сайын булмаса да берничә елга бер мәртәбә дөнья чемпионаты кебек менә футбол буенча дөнья чемпионаты үтте. Бөтен дөнья универсиадасы үтте. Универсиадага бик зур кешеләр килделәр. Менә аны оештырып биргән көннәрдә ил башлыгы Владимир Путинның монда килүе дә шулай ук үзеннән үзе тагын бер зур дәрәҗә булды. Бер елны Путин килгәндә Сабантуена самолетта үзенә затып йөрүчеләрдән каршы алучылардан сорый. Анда сездә Мадьяровлар ни хәлдә яшиләр хәзер? Мин аларның бер энеләре белән бер елны сестер кубогына үткәргән ярышларда очрашырга туры килгән иде. Һәм ул миннән өстенрәк чыккан иде бу очрашуда дип. Шушы без башлаган эшләр моннан соң да дәвам итсен матур гына. Бездән соң киләчәк буынга мин шулай ук шушындай геройлар табуларын телим. Аларны тарихка, халкыбыз тарихына кертеп калдыруларын телим.
Җиңүчеләргә бүләкләрне, мактау кәгазьләрен атаклы көрәшчеләр үзләре тапшырды. Дөнья күләм билгеле шәхесләр кулыннан бүләкләр алу яшь буын спортчылары күңелендә озак еллар сакланыр, югары биеклеккә күтәрелергә зур омтылыш бирер. Әлеге келәм тоткан егет-кызлар арасыннан да бүйек 6-1 туган Мадияровлар кебек данлыклы спортчылар тәрбияләнер дигән өмет бар. Санкт-Петербургтагы данлыклы Академия капелласында моңлы әллүки яңрый. Башкаручысы Сәйдә Мөхәммәтҗанова. Күптән түгел Россиянең төньяк башкаласында Дайр Фест көнчыгыш сәнгате фестивале узды. Татар һәм башкорт халык көйләре, классик музыканың иң яхшы үрнәкләре Петербург тамашачысына тәкъдим ителде. Өметле яшь җырчы Сәйдә Мөхәммәтҗанова әлеге халык көйләрен җан җылысын салып башкару белән залда утыручыларны әсир итте. Өметле яшь башкаручы бүген студиябыз кунагы. Сәйдә, исәнмесез, хәлләрегез ничек? Исәнмесез, Аллага шөкер, рәхмәт чакыруыгыз өчен. Сез студент халкының инде хәзер иң кызу урак өсте, зачет имтиханнары бара шулай бит. Әйе, бик дөрес әйттегез. Хәзер ел ахырында инде студентлар өчен бик шундый кызу вакыт башланды. Менә үткән атнада да мин музыка клиентында бирдем имтиханнарны. Бу атнада мин Казан федераль университетында зачетларны биреп Җитешәсең барысына да. Җитешергә тырышам, чөнки мин үзем сайладым бу елны. Бүгенге көндә мин 2 җирдә белем алам. Казан федераль университетының көнчыгыш бүлегендә һәм инде Ахадиев исемендәге музыка коллеятында. Һәм инде бу елны сайлагач, иң мөһиме тырышырга кирәк. Бишлеләргә генә кызганычка каршы укып булмый. Чөнки минем йөкләнеш келәте зурак, шуңа күрә иң мөһиме тырышырга һәм үз юлыңны дәвам иттерергә һәм булдырырга барысында. Сәйдә, менә мин инде синең социаль җилдәрдәге Instagram битеңне гел күзәтеп барам. Син анда татар халык җырларын, шулай ук инде менә татар әдәбияты классикларының шигырьләрен шулкадәр матур итеп сәнгатьле башкарасың. Минем максатым да шул. Иң мөһиме безнең татар мәдәниятыбызны, татар әдәбиятыбызны, татар классикларыбызны пропагандалаштыру, безнең яшь буыннарга җиткерү. Күптән түгел генә минем 2 җыр чыкты. Берсе Мәҗит Гафуриның «Бер гашикның сүзләре» шигыренә, икенчесе Муса Җәлилнең «Җырларын» дигән шигыренә. Без менә бергәләшеп бер тандем булдык инде. Мәскәү композиторы аның көйләрен язды, иҗат итте. Искәндәр Абы Мустафин аранжировкаларны ясый һәм инде менә шулай заманлаштырып, заманча яңа сулыш кертеп җырларга шулай дөньяга чыгарга тырышабыз. Хәзер инде телебезне саклауда республика күләмендә зур эшләр башкарыла, менә инде бәйгеләр ашада җәлеп итәләр. Яшь кеше буларак синең фикереңне дә ишетәсе килә, менә телебезне саклауда иң беренче чиратта нәрсәләргә игътибар итәргә кирәк? Бу бик авыр сорау минемчә, чөнки мин сәясәтче дә түгел. Ләкин үз фикеремне әйтермен, әлбәттә. Менә безнең 21 гасыр ул бит инде смартфонлар, гаджетлар заманы. Һәм миңа калса татар клавиатурасыннан башларга кирәк, чөнки мин күп кенә комментарийлар укыйм ВКонтакте, социаль челтәрләрдә, һәм күп татар кешеләре барыбер язалар татарча, ләкин татарча шрифт белән түгел, татарча хәрефләр белән түгел. Шуңа күрә монарга зур игътибар итер идем мин. Күбрәк йөрсеннәр татар театрларына.
Бу да бик булышыр. Чөнки татар мәдәнияты безнең бик булыша, татар телен үстерергә. Мин җырлар аша үстерергә тырышам инде. Укытучылар дәресләр аша. Һәм инде менә социаль челтәрләрдә дә күбрәк шул татар тематикасы белән бәйле сайтлар, хәрефләр менә клавиатурада булса, миңа калса бу менә беләсезме ничек кичкенә тамчылардан диңгез булыр. Яңа ел якынлаша, Кыш бабайга хат яздыңмы? Ышанасызмы Кыш бабайга? Кичкенә булганда ышана идем. Хәзер хатлар язмыйм. Белмим, минем беләсезме, Бар теләп йөрисең димәк. Әйе, минем барысы да бар. Иң мөһиме инде дөньяда тынычлык булсын, кешеләр авырмасын, исән сау булып калыйк, менә шундый вазгыятьтә, име? Шуңа күрә бу иң мөһиме. Бик матур теләкләр Сәйдә. Рәхмәт сиңа безнең иртәбезне матурлаганың өчен. Хөрмәтле тамашачылар, тапшыруыбызны Сәйдә Мөхәммәтҗанова башкаруында бер матур җыр белән төгәлибез. Яңа көнне бары тик матур уй-фикерләрдән генә башлыйк. Бер-беребезгә игътибарлы булыйк. Мин Айзилә Батырханова һәм тапшыруыбызның иҗат төркеме сезнең белән саубуллашабыз. Салкын гына үстең араларына нинди сүзем сине яралады адымын арың йөрәк санап торды аерылдык диде аерылды ишеттеңме икән тавышымны мин көтәрмен һәр көн кавышуны бергә йөргән сукмакларга табынырмын сагынырмын кайтуыңны сагынырмын Ишеттеңме икән тавышымны мин көтәрмен һәр көн кавышуны бергә йөргән сукмакларга табынырмын сагынырмын кайтуыңны сагынырмын бергә йөргән сукмакларга табынырмын сагынырмын кайтуыңны сагынырмын сагынырмын кайтуыңны сагынырмын